очередной традиционный праздник, где радуются жители города Казани. Пенсияға шықтым да үйде отырам деген сөз болырға тиіс түгел. Пенсияға шығу ол кішіге яңа мүмкінліктерге аша. Тілейсің екен, мәшітке ересің, тілейсің екен, бүйірге ересің, тілейсің екен, китапханеге ересің, китаплар оқисың. Менә бүгін біз Казан шәһәренең Максим Горький исемендәге ял итү паркына килеп чыккан идек һәм шаккаттык пенсионерлар рәхәтләнеп бүген ял итә. Нәрсә күрдем, хәзер сезгә күрсәтәм. Минем исемем Фәния. Без энәләр казый торган әйбер ясыйбыз. Сез үзегез кайсы урамнан, кайсы районнан? Мин Мирныйдан. Димәк, Мирныйдан килгән кызлар монда. Әйе, мин пенсиягә чыкканчы. Частныйда эшләдем инде. Ну, повар, детсадта эшләдем. Әйе, менә монда апайлар утыралар. Ничек буламы? Молодцы кызлар. Молодцы кызлар. Ә монда нәрсә эшлиләр монда? Ханымнар. Исемгә заводта эшләгән имрә бу. 16-нчы заводта бергә эшләгәнек. Пенсиягә ничәнче елда чыктыгыз? 16-нчы елда. Ничек сезгә пенсиядә вакыт табыламы? Үзегезнең теләгән шөгыльләр белән шөгыльләнәсез. Бакчада эшлибез, бакчачылар. Җырлыйбыз Аллаһка, театрына, концертына да. Канга анализ бушка бирделәр. Үзебез дә каны бирәбез бармактан. Бушка бир. Безнең инде медосмотр булган иде. Шуңа күрә медосмотр булгач, мин инде чират тормыйм. Анда бит бесплатно. Бездә бесплатно. Пенсионерларга везет. Әнә. Бушка. Анализ бирәләр. Чират әле монда чират. Бу чиратны көтеп торсаң, узганын ай-ай-ай вакытында узып китә. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Kitaplar alıp bilgenler ve ben var. Kitap yaratılışı pensionerlar mı da dostlar? Gazete, jurnal okuşular var. Sen misiniz? Siz kim bulasınız? Мен Роза булам. Бәйрәмдә мастер-классларда катнашабыз. Өйрәтү неләрендә. Пенсионерларның вакытлары ничек уза, әйтегез әле? Пенсионерлар белән вакытларыбыз бар, йөрибез. Саулык кына булсын. Анда бик күп төрле хәлләр. И мокрое валяние белән шерсть. Руководитель бик шулхәтле яхшы. Шулхәтле белемне безгә бирүне өйрәтә. Димәк, пенсиягә чыгып тормыш бетми. Юк. Идә утырмыйбыз, идә утырсам бидә тормыш. Меня зовут Людмила Павловна. Людмила Павловна, вы чем занимаетесь? Вот мы много чего делаем. Вот у нас есть очень хороший руководитель, Раиса Вадимовна, и она нас всему учит. И валяние, мы себе варежки валяли, тапочки валяли, вышиваем, на кукол наряды шьем. Очень благодарна. Да, рисуем. Ой,
как красиво. Это вышивка ленточками. Молодцы, девочки. Молодцы, девушки. Молодцы, женщины. Молодцы. Самый главный танцор группы «Позитив» из культурного центра «Московский». 87 лет. 2 года подряд занимается. İşimiz nişek. Мунира Башировна. Пасхудинова Мунира Башировна. Усилярга нечего. В школе проработала, в детском саду проработала. Всю жизнь работала с детьми. Siz şunu hadle motor ettirip yensiz. Она всегда красивая. Her vakit şulay. Her vakit. Zavıklı itip, beyramlarda gına tügül. Чтобы быть всегда позитивными, интересоваться всем и жизнелюбие быть. Думать только о хорошем. Занимаемся бальными танцами уже много лет, уже 5 лет, можно сказать, здесь отметили. Не только танцами, но встречаемся и куда-то ездим, вместе проводим всевозможные мероприятия, но в основном танцуем, отдыхаем, поем, получаем Yalı ittirgen удовольствие. yerisiz mi şiitillerge? Міне әлігіне қайттық. Faydalı da kız. Вместе со скандинавской ходьбой и танцами мы ездим, уже 3-й год ездим в Абхазию были в прошлом году, на Байкале были, и вот только приехали с Геленджика. Mine kızlar, anneme selam ey. Dağ başında oy balıksa, sil olarga selam ey. Ey sil dağmin koydırmın, yazmışım yine başımda. Tuğan yakmış yakırım, tırnalar dalışımda. Tuğan yakmış yakırım, tırnalar dalışımda. Мой тобой, а ты дождик проливай. Меня на свете все удачи и удачи счастлив. Комната чудо и чудес живет. Кто может стать уже давно сидит, остаться вечно